Бишенче чыгарышны башлыйбыз. Җәмәгать. Татар матбугаты язмышы хакында. Әле теге университетта укыган чакта мин аны шул теге безнең Большакова урамында, Чапай урамында студгородок бар иде. Шунда якын ие. Минем теге авылдашның малае, урыс малае бик яхшы урнаштырган мине карауларга. Шунда Белинского Фрунзе Белинского Фрунзе шунда пишмагында бер йорт төзелеп җыйналалар. Мин шунда караучы булырга тиешим. Анда йортлар аны кичкенә генә менә 80 елларның уртасына якын дисәгез була. Шунда йортларны авыл йортлары булган шунда. Шунда теге нидән нәрсә койма диләр. Заборма, шуннан сикереп төшкәнем. Өлкән яшьтә ирле хатын торалар. Мин инде караучы булгач кызыксынганым, алар мин бик ипле сөйләштеләр дә. Бездә шушы йортта менә шунда йортлар торды ди. Авыл йортлары. Без шунда яшәдек ничә ел, шуны карарга килгән дип сөйләделәр, аңлаттылар миңа. Мин инде урыс әйтә бит, у кого что болит, тот о том и говорит. Мин аларга инде уртаклаштым кайгым белән, кайгы түгел инде бер нәрсә борчылу белән. Мен әйтәм, менә мин журфакта укыйм. Мин әни-әнием татар арасында үстем. Оренбург өлкәсе булса да, урыс авыл булса да бер яктан. Шуңа карамастан мен әйтәм, туган телендә сөйләшәсем килә, чөнки мен менә сөйләшә кеше юк. Бөтен җирдә менә урыс. Мин алар белән хатта татарча бер нәрсә тырышсам, я татарча бер нәрсә әйтергә, я татар хакында сөйләргә, алар мине курсташлар мине авызны йомырга тырышалар. Тукта инде бездә бер нәрсә, единый общий советский народ дип мине әйтәләр, кызлар бик тә бәйләнә дигән име. Ул шундый курс булган икән, теге курс урысча әйтмешли. Лозунгта ташлаганнар ул, аның алдыннан. Шуңа күрә ул кызлар теге идеологический факультетка укырга керәбез дип өйрәнгәннәр инде шуны. Шуңа күрә миңа әйтәләр. Бу өлкән яшьтәге урысмы, кемме белмим, урыс телдә сөйләшәләр. Ирле хатын миңа әйтәләр. Дөрес әйтмиләр алар ди. Сөйләшергә кирәк, бер-берегезне, халыклар телегезне белергә тиеш ди менә. Без дә яшидерик, безнең күрше авылда татар авыллары, без дә алар белән хатта татарча сөйләшәдерик. Менә күрсәгезме, шул Свердловск өлкә, алар инде вакытында шул бәлки шунда торганнар, соңыннан анда авылда инде колхоз авыр булгач, шул тегенә килеп эшкә кергәннәр инде шунда Екатеринбургта, шунда шундый авыл йортына килеп кергәннәр инде яшәргә. Шул ирле хатын картайганнар шунда. Шулар әйтәләр, безнең хатта ди күрше авыл татары, әле без алар татар телендә сөйләшәдек алар белән ди. Менә күрдегезме ничек? Ул минемчә кайсы вакытта уйлап куя, менә булдым мин Мариэлда, Удмуртиядә булдым. Алар татарча беләләр, сөйләшәләр. Күп менә шушы җөмһүриятләр бар Татарстанның читендә. Алар чуашлар мәсәлән татар телен белә. Без әле менә былтыр мин Татар синема каналының теге человек года дип атаганым, бер атлар тота, 500 ат татар. Шул ногай тамырлары бар. Шул апарган бер чуаш авылына. Алар хатта үз динидә икән, дингә кергәннәр, алар православ диненә. Татарча саф телендә сөйләшәләр татарча. Күп булганнар ал җәмәгать. Буларда мин аңладым, бәлки шундый я удмурт, я мари, я чуваш халкы булгандыр алар. Шуңа күрә алар шул яктан бик ни Казан ханлыгында яшәп, элек тату яшәп татар белән безне хөрмәт итеп, безнең телдә сөйләшкән. Шулай булгандыр. Шуңа күрә ул миңа шулай аңлаттырды инде алар. Миңа бераз хисландырдылар алар мине. Мин шатланып киттем инде. Менә кара, мен әйтәм, мен белән бәхәсләшмиләр, мине хуплыйлар булар, рәхмәт инде дип шулай уйлап куйдым инде. Җәмәгать йөгергән мәллә монда. Йөгермәдем, яри. Вот. Шул, мин журфакта укып, мин инде төрле яктан кыса башладылар. Булай яман кеше түгел инде, мин аларны кешелек ягыннан яман дип әйтәлмим мин аларны. Тату яшәдек без. Алар мин татар икәнен
булсам да бик нитмәделәр. Алар бит ярата кайсакта мазаклап дарымшы татар инде шул шикелле. Дарымшы татарлар барыбер без тату яшәдек. Урыс малае, кайсылары бер чуваш малае булды, Хворов дигән. Ул ничә ел узгач без очраштык, журфак. Шунда үзен күрсәтте. Ә мин аны белеп торадыр. Ул Төркиягә барганда төрк телен өйрәнгән, төркләр әйткән, сез чувашлар да төркләр шулай дип аңлый башлаган. Ә ул вакытта ул тәрбиясе булмаган. Тәрбиясе булмаган, без казак арасында яшәп, мәсәлән, башкорт безгә тугандаш халык, казак тугандаш халык дип. Ә бу чуваш анда тәрбия булмаган, милли тәрбия. Шуңа күрә ул мине әйтсәм дә вакытта бик ис китмидер, игътибар итмидер, марҗаларга өйләнәдер. Ә соңыдан инде менә миңа шатланып, бу бит төрки тугандаш халкыбыз, татар халкының кешесе дип, икенче төрле миңа карый башлады бу. Хатта телефон адресын бирде, анарда утырып чәй эчтек без. Шулай тәскилә. Менә шулай ул мине күбесе безнең әнә яһуд булса малай, урыс дип үзен итеп торды. Ул хәттер Финляндия китеп фамилиясын үзгәрткән инде. Күп яһуди малайлары, яһуди кызлары мәсәлән, алар һәр кайсы милләтен яшерергә тырышты. Ә мин әйтәм, ник миңа яшерергә милләтемне? Мин уялмыйм татардан, безнең татар халкыбыз белән горурланырга була тарихта. Мине яшерергә сәбәп юк дип, шулай. Шул, шуңа карамастан укытучыбыз ул ни тәрбияләнгән, бәлки алар шул вакытта, ул вакытта бит татар телендә гәзитләр чыккан, бераз пропаганда булган, халыклар дуслыгы, дуслык шул чакта, әгәр дә шундый шарт булса, һәр кайсы үзе телендә сөйләшсә дип, бәлки шул укытучы безне миңа тәкъдим иткән, ул татарларга яман карамаган инде. Шул, бәлки шул ниткәндер инде, игътибар иткән дә вакытында ул бит кызыксынган. Ул бит буштан бушка инде зав кафедры булмаган инде. Ул студент чагында бәлки шул матбугат, журналистка укыганда матбугат белән кызыксынган, татар телендә дә матбугат белән кызыксынган инде. Кем белә, бәлки ул, менә мин йөзен карадым, йөзен буенча ул минемчә бераз шул әллә чуваш, әллә удмурт, әллә мари, алар күбесе яшерәдер. Җәмәгать мин менә Енгельста киномеханика укыган чакта Михаил Васильевич дигән, менә дигән абзый бар, укытучы. Миңа 5 куядыр, гел кинотехника буенча мин анда 6-5, 3-4 һәм 1-3 совправодан белмим дигәнгә кол куйды ул миңа директор. Мин аларны газетта, Енгельста, хатта юбилейна газетта мактап чыгардым материаллар соңыдан. Менә алар миңа шулай, әни мәрхүм әйтәдер, таш белән атсалар ат белән ат дип, ит белән ат, аш белән ат дип. Мин шуны Енгельс газетында язып чыгардым. Ул мине хатта бер материалны нәрсә Терещенко дигән директор фамилия ханым исеме белән, икенчесе үземнеке бул чыкты. Шуннан мин Енгельста газетта язылып, шулай журналистика беренче адым ясадым шулай. Кайткач Оренбург өлкәсендә газет, район газетка кирдем дә, анда Ошкин дигән бер мардва ир кеше, бик яхшы кеше шундый. Мине гел яратадыр, миңа ирек бирәдер. Шуна кирдем дә, мәйтәм, менә шулай мине бастырырга тиешләр, миндә сездә хезмәттәшлек төзәсем килә дигәч, ул миңа ирек бирде. Ул инде журналистика беренче ниләр фән. Нәрсә әйтәс килә? Шул халыклар дуслыгы, чын халыклар дуслыгы шартларында тәрбияләнгәннәр алар. Вот шулар. Шуңа күрә алар безгә карашлары яхшы булды. Менә бу минем, мәсәлән, ничек инде яшьтәшләр маллар шул бергә укыган. Алар инде Брежнев чорында пропаганда көчле, алар единый общий советский народ, ул бер телдә сөйләшергә тиеш, бу халыклар инде кенә кирәк. Шулай алар инде бер күбесенчә әле бер татар кызы шунда укыган, Хамаддинова дигәнме, ансы да гел урысча Казанга барган. Анда дин факультеты шунда килгәннәр, бу Казаннан татар, Екатеринбургтан татар кызы килде дип. Ул татарча белмим дип аларга җавап бирә икән. Аларны сүккәннәр, ул Казанда отделение журналистикада татарлар килеп үзен сүккән, ник син татар кызы татарча белмисең дип. Менә шундый ачуы килеп кайткан, мине җибәрсәләр, мин ичмасам анда рәхәтләнеп, үз халкы арасында рәхәтләнеп
гапләшә диләр бит Себер татарлары. Шуның белән тамамлыйм. Киләчәген карагыз, теләсәгез, игътибарыгыз өчен рәхмәт.